Хаумығыз хөрмәтле телевизор караусылар, һезне Башкорттар программаһын әзерләүче иҗади төркем һәм уны алып баручы Рафик Әхмәтшин сәламләй. Бүген тапшырылды. Шигыры, фикере матур булһа, асык булһа, файдалыга охшаһа, улакта мин укусы балаларның да шигырьләренә йыр язам. Һәвәскәр композитор ат кылынган сәнгать эшмәкәре Мөхәррәм Сәлимовтың балалар өчен йырлар китабы дөнья күрде. Борынгыдан мишәреше башкортча булды. Менә минем әнкәй башкортныкы, мин башкорт кызы булам инде. Кушнаренко районы Мәмәк авылы тарихы. Bir туганым калманы. Нәсил руым битте. Замандаштарыбыз язмышында репрессия шаукымы. Первая мысль – отказаться от богатства, отказаться от земли, отказаться от звания графского у него возникла здесь. Лев Толстойдың кешегә ер күпкәрәк мәсәренең прототиптары кемдер? Башкиры Казахстана все же этнически осознают себя башкирами, они соблюдают все традиции, разговаривают на родном языке. Казахстанда яшәүче милләттәшебез Эльмира Ярмөхәмәтова урындагы башкорт диаспораһын өйрәнә. Һәвәскәр композитор атқаданған сәнгать эшмәкәре Мөхәррәм Сәлимовтың балалар өчен йырдар китабы дөнья күрде. 51 йыр тупланган йыйынтык Мәгариф министрлыгы ярдәме менән республика мәктәпләренә таратыла башлана. Автор башкала укучыларын да хезмәте менән якынрак таныштырырга булды. Мөхәррәм Сәлимовтың Рәми Гарипов исемендәге беренче һанлы республика гимназия интернатын һайлауы осраклы түгел. Был бит безнең башкортыбызның алга бару аяһы. Белем бирүсе. Борын-борындан тибетергә була. Күптән эшләй бит инде ул. Күпме кешеләр монда укып сыгып, халкыбызны укыттылар һәм укыталар. 250 сакрым юл үтеп осрашуга ашкынган милләттәшебезнең өмете акланманы. Бер адна алдан хәбәр итүгә карамастан, гимназияның тәрбия эшләре буенча директор урынбасары Эльмира Абдуллина милләттәшебезне каршы алуды кирәк дип тапманы. Тамаша залы ишеге төбендә йылыш беткәнен сабыр гына көтеп тордык. Шылтыратуга ла вакыт юк дигән һүздән башка җавап ишетмәгәс, күзгә ташланганы тәүге кабинетка юлландык. 9 класс укучылары биология дәресенә йыелгайны. Эльмира Миглебай кызының телефон аша балаларның кызыксынуы хәзер башка. Уларны кисә очрашуларга мин генә туплай алам дигән һүзләре тынга бирмәне. Нисек балаларның күңелен яуларга? Әмма класска үтеп ингәс тә барлык шик-шөбһә юкка сыкты. Балалар китапты игътибар менән өйрәнде. Композитордан охшаган йырларын йырлап ишеттерүен һораны. Мөхәррәм ага һездә Сафа йырын йырлап ишеттер алаһығыҙмы? Сафа йырын? Әйе. Була, ишеттерәм хәзер. Бер туктауһыҙ һөйләнә, кескәйҙәргә бәйләнә, уртаһында өйләндең, әйләнә лә әйләнә, уртаһында өйләндең, әйләнә лә әйләнә, уртаһында өйләндең, әйләнә лә әйләнә. Каршылаша әсәйгә, эттеһезләй бесәйгә, сыйылдата көсөктө, үрмәй ята нисекти, сыйылдата көсөктө, үрмәй ята нисекти, сыйылдата көсөктө, үрмәй ята нисекти. Осрашуу йәнләнгәндән йәнләнде. Туган ил, тел тураһындагы патриотик йырдар шаян көй-моң менән үрелеп барды. Шигыры, фикере матур булһа, асык булһа, файдалыга охшаһа, улакта мин укусы балаларның да шигырьләренә йыр язам. Минем моны шу китабымда бер 5-6 йыр бардыр инде, балалардыкын яздым. Мөхәррәм Сәлимов Белорет калаһында яшәй һәм иҗат итә. Башлыса урыс халкы яшәгән калала ул башкорт мәдәниятен тарата. Бөтәһен дә эшләп була. Урыс калаһында эшләп була, бөтәһен дә эшләп була. Тик шу урында утырган үзебезнең башкортлармы,
башкалары улар шул башкорт ягын карарга тиештер. Шуның өчен үзебездә дә гаеп зур дип әйтергә була. Милләттәшебез һөнәре буенча инженер-металлург. Оҙаҡ йылдар Белорет металлургия комбинатында мастер етәксе булып эшләй. Шулай да бала саҡтан яраткан шөғөлөнән бер ваҡытта ла айырылмай. Минең менән алда 2 китап сыҡҡайны. Береһе бик хатаһыҙ гына, икенсеһе ниндидер типографик хаталар күп сыҡҡан нотала. Шуңа бик ҡайғырып йөрөй инем. Нисек инде мин хәҙер оло йәштә бит инде үлеп китһәм, шул кешеләр әйтер инде, анда башта яҙылғайны, шул йырҙарҙы инженер яҙа бит балаларға дип. Шуң уйлайым, бик ғалим кешеләр уҡып ҡарай ҙа инде, музыканттар. Шулар яҙылған инженер булып тигерһен, ниңә бында килеп ҡыҫыла ул йырға дип әйтер иде, ҡайғырып йөрөй инем. Бына шунда юл сафа, сафа түгел бер яҡа. Бына шундай ул сафа, сафа түгел бер яҡа. Бына шундай ул сафа, сафа түгел бер яҡа. Балалар һәр сығышты алҡыш менән ҡаршыланы. 77 йәшлек ил ағаһын киң сәхнә, шығырым тулы тамаша залы көтөп тормаһа ла, йылы әңгәмәнән ул ҡәнәғәт ҡалды. Сөнки ул һөнәр һайлау алдында торған уҡыусыларҙың үҙ көсөнә ышанысын арттырҙы, хыялдарҙың тормошҡа ашыуын шәхси миҫалында дәлилләне. Өфөгә яҡын урынлашҡан һәм оло юлда ятҡан башҡорт ауылдарының яҙмышы бик үҙенсәлекле. Мәсәлән, элек Ҡазан даруғаһы Ҡаршын волосына, бөгөн Кушнаренко районына ҡараған Мәмәк республикала боронғо һәм ҙур ауылдарҙан һанала. Был ауыл тураһында тәүге яҙма мәғлүмәттәр 18-нсе быуат башына тура килә. Башҡорт ерҙәренә башҡа милләт һәм ҡатлам вәкилдәрен, хәрби халыҡ мишәрҙәрҙе күсереп ултыртыу һөҙөмтәһендә ауыл ҡатнаш милләтлегә әүерелгән. Ул тарих нисегерәк, киләһе сюжетта һүҙ шул хаҡта булыр. Мәмәк Ҡаршын ҡәбиләһе башҡорттарының иң боронғо ауылынан һанала. Уға нигеҙ һалыусы тарихи шәхес Мәмәк Катиковтың исеме Аҡбаш ауылы тураһындағы документтарҙа күренә. Был мәғлүмәт Мәмәк, Шәрип, Аҡбаш, әлеге Шәрип ауылы эсендә йотолоп ҡалған Һайыҫҡан ауылдарының бер тамырҙан булыуы тураһында һөйләй. Боронғоҙан мишәр эше башҡорт эше булды. Менә минең әнкәй башҡортноко, мин башҡорт кызы булам инде. Элек мәсет булған, аны җимергәннәр революция чорында. Менә алла юҡ дип. Доңғырҙа килеп төшкән ана школ шул урында бит инде. Школ азак төзөгәннәр, шул мәсеттең төбө белә. Менә шул хәтле халык җылаган. Кошып булса да барыбер динне ташламаһыннар. Әнкәй безнең никахлар уҡып йөрҙө. Йәшләргә Ҡөрьән уҡып йөрҙө, барыбер кошып булса да. Мәмәк ауылы тарихи документларға ҡарағанда Ҡазан юлы Ҡаршын башҡортлары ауылы дип исәпләнә. Архивта эшләгән ваҡытта Мәмәк ауылы 2-гә бүленгән. Мәмәк 1-нче һәм Мәмәк 2-нче. Безнең ауылы башҡорт һәм мишәр очына бүленгән. Аны Ҡармасан һәм Мишеде йылғалары айырып тора. Мөхәммәт абый үзенең сөйләү буйынса, безнең монда ауылда 1670-72 елларда башҡортлар тирмә булып утырған дип сөйләй торған иде. Типтәрләр җирне башҡортлардан сатып алған дип. Ауыл халҡы үҙ шәжәрәһен яҡшы белә. Мусабировтар, Ғайнетдиновтар, Башмаҡовтар шәжәрә байрамдарын уҙғарған. Мен үзем башҡорт шушында туған, шушы ауылныкымын мен, шушысыныкы. Менем неге ҡартатайлар, әтәйләр, инәйләр шушы неден шыққан, шушы ауылдан шыққан Ибак деген кіші болған корт, Ибатулла. Шуның бұл где-то 1600-1700 жыллар тирәсендә була бу. Алар шул эш малайы булган аның. Ибак кортның шул Ғайнетдин, Хайретдин, шуннан Камалетдин деген эш улы булган. Шуларның эш улынан мына шушы неге таралған инде ул бит. Шушы ниләр, шушы таралған нәрсә беләбез. Һәр кайсын мен үзем лично беләм. Мәмәк ауылы халқы совет заманында Салауат һәм Будённый исемендәге колхоздарға ойышып эшләй. Хужалыҡтар бик ҙур була.
Şeriflerinin diye elek kalkuz vakitinde bulsa, kalkuz vakitinden kazanmadan olup Kuvaykuva hadli jirleri. Jirbik kübüye 350 3.000 yarım sırıntı jiri var ya şeşülegine. Bayından başka. O zor kalkuzu büyük. Nile rayonun en tutkası yol. Bütün igen boyunca da, bütün mala sonra boyunca da en aldığında şu kalkuzu. Şu kalkuz sanalardır. En niye işleyenleri etergele nitem lişnetelem en niye ungarları memege oluyor. Біздің ауыл кешелерінің міне шушындай тамға болған. Я как раз міне біздің әтейлердің тамғасы шуша болған. Бұл тәңкелер әнкенеке ол шулпалар тоғадыры. Шылтыратып, тәңке тосмалар білән етіп тоғадыры. Шулпалардың болы шаға көмек. Тарал біттенді. Сақлай алмағанмын. Ходай менән инселәнгән, ата-бабалар тарафынан аманат итеп тапшырылган тамга хугылган ердә яшәймәмәктәр. Заманының ниндәй генә авыр шартларында торып калмаһын, улар тәкмән тавын күсәрдәй дәрт дарман менән дөнья көтә. Балалар үстерә, киләсәккә өмет менән карай. 30 октябрь сәяси зулым құрбандарын иске алу күні. 100 меңләгән кешенең гомерен кыйган, унан да күбрәгенең язмышын селпәрәмә килтергән фаҗига 1929 елдан алып 50 елларга тиклем дәвам итә. Башкортстанда 50 меңдән ашу кеше репрессиялы корбан була. Елдар үтү менән уларның күбеһенең исеме аклана, әмма бу фаҗиганың шаукымын замандаштарыбыз һаман да тоя. Язмышка үзең хужа, я кеше язмышын үзе каратый халык. Әмма милләттәшебез Нажият Латыпова менән танышкас, был һүзләрнең хаклыгына шикләнәһең. Шәхси хужалыктарында 2 ат, 2 һыер тоткан өсөн Латыповтарга кулак мөһөре ягып, туган күгәрсененнән Ямантауга озаталар. Ул вакытта Межгорье калаһының нигезе лә булмай. Ул урман бит, бит вакытында гына кояш күренеп кала. Хур урман. Шунда нисек йөргәнмен икән хәзер? Уйлайым. Нисек кире кайттым икән дип уйлайым. Әллә кайларга барып үлән дип кайта торгайным. Көн-төн эшләгән гаилә башлыгының эш хакы 3 килограмм тозлы балык була. Нажият 9 яшеннән башлап 3 сакрым алыслыктагы Ямантауга явага йөри. Хуган кебек шулай инде үтә Ямантау төбендә. Шуннан алып кайтып шулай берәүһе он бирә бер стакан, берәүһе нәмә бирә, шулай торып йөреп ашарга алып кайттым мин. Шул кисерткән һавы эсәйник, анан юкә кайрып, шуны киптереп, шуны он яһап лайлалы була торгайны икмәге, икмәк бешерә торгайны әсәем. Шулай торып, ой, яшәнек инде, яшәнек. Күпме генә тырышалар да Латыповтар 2 улын аслыктан йылып кала алмай. Атаһы ла һавык тыйдырып вафат була. Ошондай югалтулардан һуң да гаилә туган ягына кайтып яшәү хыялыннан ваз кисмәй. Атайым үлгәстән нитмәлек көзгә таба агайым килделәр, ул касып кайткайны. Атайым үлгәс килеп, шунан безне алып кетте. Касып кайттык. Һигет төн урманда чыктык. Һигет төн күндез ятабыз, төнне барган, ничек барган безрин. Биккужа халкы авылдаштарын кабул итмәй. Нажият апай заманаһы шулай итеп якташтарына үпкә тотмай. Тик бер генә вакыйга гомерлек үкенес калдыра. Кулак балаһы укырга ярамай дип. Беренче класста укыганда школдан куып чыгарды күрше бисәһе. Бүтәнен йәлләмәйем, ана шул школдан куганын йәлләйем. Нажият 15 яшеннән колхозда эш башлай.
Авылдашына тормышка сыга. Яшь гаилә бер ай яшәп тә өлгермәй һугыш башлана. Хәләл ефете фронтка китә һәм яу яланында ятып кала. Нәҗият апай улы менән Магнитогорск калаһына күсеп китә. Тик бәлә яңгыд йөрөмәй икән. Бердән-бер улы ла хәрби хезмәттән әйләнеп кайтмай. Bir туғаным қалманы. Нәсіл руым бес бітті. Ой, мен ауырлықты көп көрдім енді, не хал етәң. Шулай замана, шулай болған енді. Ой, Алла. Хәзір ауыр жоқ, хәзір ништейін. Түлейін енді, мұна, хәзір қыш күні квартплатыны көбейттілер бит. Ништейін, кіші білен киген ол, бір ялғыз башқа кимеген. Нәҗият инәй минималь пенсияга яшәй. Колхозда эшләгәнен дәлилләүче документ табылмаганлыктан тыл ветерандарына тиеш ташлама менән файдалана алмай. Фронтта һәлак булган яугирларның катындарына бирелгән ярдәмдән да мәхрүм кала. Кулак токымы менән никахлашуына риза булмаган иренең тугандары хәләл ефете яуга киткәч тә авыл советына барып аерылышу турында кагыз яздырып алган. Нужа күргән күңелдән чыкмай икән ул. Йоктай алмайым кайда. Авыллар шул күрһәткәндәре искә төшә. Күз елгала йөргәндәрем исемә төшә. Озак елдар Нәҗият инәйнең аралашыр кешеһе булмай. Әмма 93 яшендә язмыш уга гаилә бүләк итә. Гаит байрам алдыннан хәер садака бирү нияте менән урамга сыккан Лена Әхмәтова Нәҗият инәйне осрата. Аллаға шөкер. Балакайдарым, һәм иттегезме? Улым, һава караштыңмы? Әхмәтовтар гаиләһе Нәҗият инәйнең иң якын кешеләренә әверелә. Береһе калала хәер садака бирерлек олы кеше табылды дип куанһа, икенчеһе башкорт телендә аралашырлык милләттәшен осратуына Худайга рәхмәт укый. Исемдәре бар дөньяга билдәле байтак шәхестәрнең язмышы башкорт иле, башкорттар менән бәйле. Шуларның береһе бөек рус язучысы Лев Толстой. Табиптардың кәңәше буенча кымыз менән дәваланырга Хамар башкорттарына килгән ул. Лев Толстой башкорттарга беренче тапкыр 1762 елда килә. Рәсми документларда ул кәрәлеккә килгән дип билдәләнә. Әмма батша заманында ла хәзердә Хамар өлкәһендә Кәрәлек исемле авыл булмаган. Әлеге Глушиц районының Муратша авылының бер осын Кәрәлек дип йөрткәндәр. Наши земли – это бывшие кочевья башкир. Иван Грозный даровал эти земли башкирам за то, что они добровольно вошли в состав России. А кочевые племена башкир на эти земли приходили только, чтобы выпасать скот, а на зимовку ходили ближе к Уралу, Яик, тогда река. Но так как эти кочевые башкиры поддержали восстание Пугачева, Екатерина II решила их с этих земель немножко подвинуть и начала переселять сюда русские села из центральных областей губернии России. Икенче тапкыр Лев Толстой Кәрәлек буйларына 9 елдан һуң 1771 елның июнендә килә. 2500 десятина ер һатып ала. Икенче елына унда утар төҙөтә. 1773 елда инде 6 балаһы катыны Софья менән бөтәһе бергә килә. Ул ердәре Тананык буендагы утар дип йөртелә. Ему нравится народ, ему нравится свобода, вот, которую он видит. Они запросто здороваются, называя его графом, они запросто с ним здороваются за руку, они говорят с ним на равных, что его очень прельщает в людях. Он и простоту, и ум, и смекалку отмечает в этих людях. Ему нравится вот эта девственность степей, вот эти ковыльные, нетронутые степи, вот эта растительность богатая. И он узнает, что
помещик Тучков, московский помещик, кому принадлежат эти деньги, продает землю, и он решается на покупку, где его первая усадьба была, поместье его первое здесь. 2500 десятин он покупает за 20 тысяч рублей в 1871 году. Осуществляет вот эту сделку, а в 1972 уже приезжает в свое поместье, которое называется поместье на Тананыке. Хутордан күренеп торган түбәләс бер тауды графтың гаилә агзалары Гарашишка дип атай. Ул тау башыннан тирә-як авылдар, аяз көндәрдә күз йереме етмәс ердәр асыла, дала яйрап ята. Лев Толстой елда шул тау башында зур йыйын оештыра. Балалар өчен карусель куйдырта, тирә-яктан башкортлар, казактары йыла, көрәш, бәйге узгарыла. Бәйгеләрдә графтың да аттары катнашкан дигән хатирәләр бар. Графтың икенче Бибик утары Моратша авылыннан 10 сакрымдар тирәһе ераклыкта ята. Мы находимся на месте второй усадьбы Льва Николаевича. Это место зовется усадьба на Мочи. Это имение писатель приобрел в 1778 году, купив у барона Бестрома еще 4500 десятин земли. Он стал владельцем в Самарской губернии почти 8000 десятин. Та усадьба на Тананыке стала как хозяйственная использоваться, обустраивался конезавод. Тут жили все, в основном, башкирские поселения. Реки, тут общий сырт, средний сырт. Тут начинается Тананык, сухой Тананык, Съезжие, Моча, Иргиз, Каралык. Все реки начинаются здесь. Поэтому по течению рек Каралык и Иргиз жили башкирские села. Тананык буендагы утар да Бибик утарыла Лев Толстойга Советтар Союзы вакытында күрһәтелгән кадер-хөрмәт турында һөйләй. Бөек язучының туган көн юбилейдары 2 елга бер узгарылган Лев Толстой йыеннарынан һәм һирәк экскурсиялардан башка бында халык хәдер йөрмәй. Язучының 25 илгә таралган варислары 2 елга бер Хамар yerендә йыела. Первая мысль отказаться от богатства, отказаться от земли, отказаться от звания графского у него возникла здесь. И об этом он в своих произведениях пишет. «Много ли человеку земли надо», где герой башкирский мужик по имени Ильяс. Об этом же он пишет и в пьесе «Плоды просвещения». Элекке дәүләт крәстиәндәре авылы Романовканы бүген Патровка дип йөртәләр. Патровкадагы музейда Лев Толстойдың башкортлар арасына килүе турында бай мәгълүмат бар. Рәсәй сиктеринен тыш иң күп башкортлар яшәгән төбәк Казакстан. Был республиканың кайһы өлешендә милләттәшләребез күбрәк яшәй. Улар башлыса нимә белән шөгыльләнә, кайһы өлкәләр эшләй һәм иң мөһиме тамырларын беләме? Бұл һорау безне генә түгел, Казакстан халкында кызыксындыра икән. Тулырак киләһе язмала. Кустанай дәүләт педагогия институтының тарих факультеты декан урынбасары Илмира Ярмөхәмәтованың гыйльми эше Казакстанда башкорт диаспораһы формалашуының тарихи, мәдәни һәм демографик аспекты дип атала. Уның был темага мөрәҗәгать итүе осраклы түгел. Тематика заинтересовала своей актуальностью. Во-первых, Казахстан является межэтнической страной. В Казахстане проживает более 130 национальностей. В части времени Казахстан называли тюрьмой народов, но затем ее назвали лабораторией дружбы народов. А почему именно башкирский народ? Потому что башкирская история и башкиры и казахи, они являются родственными народами. Во-первых, это близость языков, близость культур, близость менталитета, соседство географической точки зрения, да, с географического аспекта и многое другое, наверное, единая история. Лично для меня эта тематика близка, потому что в моей крови течет башкирская кровь. Моя бабушка является башкиркой. Но, к сожалению, в школьные годы мы не интересовались, откуда она, а она ушла как раз в школьное время. Илмира өләсәһенең Башкортстанның кайһы районынан, авылынан булуын итләмәй.
Шулай да уның тууган иленән үз теләге менән айрылмавын кыз яхшы хәтерләй. В 20 лет бабушка переехала в Казахстан и более 60 лет прожила в Казахстане. Ее отец подвергался гонениям со стороны власти. Получается, она нашла убежище в Казахстане, она считала своей родиной Казахстан, но, конечно же, и не забывала про Башкортостан и всячески поддерживала связи. В детстве пела песни, очень замечательные, на башкирском, именно на башкирском. Казахстанда башкортлар күп булуына карамастан мәгълүмат туплау еңелдән булмай. Сөнки милләттәшләребез яңа шартларга тиз яраклаша. Улар казак телен яхшы белә, этник мәдәни охшашлык та үз ролен уйнай. Әмма был факторлар ассимиляцияга, ягъни халкыбызның югалуына килтермәй. Башкорт диаспораһына икенче куркыныч янай. Трудность исследования башкирской диаспоры в Казахстане заключалась в том, что башкирская диаспора, она не является отдельной диаспорой. Во всех областях Казахстана она проходит под названием татаро-башкирская диаспора. Если брать по данным переписи 1999 года, в Казахстане численность башкир более 23 тысяч насчитывается, да, численность башкир, то из них многочисленные это Карагандинская и Кустанайская области. В этом плане, конечно, мне повезло. Милләттәшебез хезмәтендә өс юнәлештә өйрәнә. Уны Казахстан башкортларының үзенчәлеге, башкортлар менән казактарның этник бәйләнеше һәм башкортларның милли үзаң кимәле кызыксындыра. Радует то, что башкиры Казахстана все же этнически осознают себя башкирами, они соблюдают все традиции, разговаривают на родном языке, прививают культуру своего народа своим детям. Бындай һөҙөмтәләр Казахстан башкортларының киләсәге якты тигәнде аңлата. Бигрәк тә яшь милләттәшләребезнең үз тамырларын белеүе куандыра. Хөрмәтле тамашасылар, ошының менән тапшыруыбыз тамам. Тәкъдим теләктәрегезне әле экранда күренгән электрон адреска яки Өфләге 251-73-92 ханлы телефонга шылтыратып yetkерергә мөмкин. Бынан тыш башкортлар Һызык ТВ Skype адресы эшләй. Тапшыруды әзерләүче Иҗади Төркем киләһе осрашканга тиклем хушлаша, һау булыгыз. Дөньяны башкортса карагыз.